хатирәләргә бай тормышта яшибез. Аның кайсысы онытыла, кайсысы истә кала. Тик менә безнең сәяхәтебезнең күбесе йөрәккә салынып кала. Чөнки без милләттәшләребез артыннан дөнья гизәбез. Хәзер без Таджикстанда, аның баш каласы Дүшәмбедә. Кояш тагын да ачыграк төсләр бүләк иткән, агачлар шау чәчәккә күмелгән, күкрәп яуган яңгыры белән ярсыткан, кошлар хоры белән дөнья ямьләнгән, кыскасы, язның җәйгә якынлашкан саф һавалы җылы көне иде. Юлыбызның әлеге илгә төшүе очраклы түгел, билгеле. Монда да безнең милләттәшләребез гомер итә һәм алар безне көтә. Безнең юлдашыбыз Ринат Муса улы Сәйфетдинов булды. Рәхмәт аңа. Билгеле, безне тарихтан башлап милләттәшләребез тормышы, бүгенге яшәеше, барысы-барысы да кызыксындырды. Бу шәһәр урынында бер биш-алты өй булган, бәлчектән салынган өй. Ул өйләр бу кругында булган буш урын. Ул буш урынга һәр дүшәмбе көн җыела булган базар. Менә шул базар җыелган көн булганга дүшәмбе диеп кушканнар шул авылны. 1929 нчы елны Дүшәнбе Сталин хөрмәтенә Сталинабад дип атала башлый. Ул 1961 нче елны гына кире иске атамасына кайтарыла. Монда өч телне яхшы белү зарур, таҗик, рус һәм инглиз телләрен. Милләттәшләребез ана телен дә яхшы белә. Бер телдә сөйлибез дә. Татар телендә дә бик күп сүзләр, таҗик телендә дә бик күп сүзләр бер. Вот шул һәрбер сүзнең халык, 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 таҗикча да халык, татарча да халык. Бик күп мәмләкәт сүзләр, күп сүзләр, бер сүз. Шуның өчен Бик яхшы. Якын. Якын, да. Әйтер идем, татар халкы бик күп иде. Менә татар поселкалары бар иде. Һәммәсе плотно татар утырган иде, ни бар җирләрдән. Менә безнекеләр әбиләр булган Ульян өлкәсеннән. Алар монда килеп, Ульян өлкәсе, Иске Кулатка районы, Урта Терешка авылыннан килеп шунда гомер кичкәннәр. Бу хакта әле дәвам итәрбез. Аның әти-әнисе бик гыйлемле кешеләр булган. Әлегә юлыбызны Ринат әфәнденең эш урынына бордык. Милләттәшебезне иң борчыган, киләчәк буын. Ул 40 ел гомерен белем бирүгә багышлаган. Бик күп мактаулы исемнәре бар. Хәзинабызны Габдулла Тукайдан башладык. Чөнки безнең йөрәк берче үзебезнең халык янында, берче үз телебез белән сөйләшергә талпынабыз. Шуңа күрә татар теленә язылган китапны ачып-ачып укып чыгабыз. Ринат Мусаевич bu ходячая энциклопедия desa bo'ladi. Hamma narsani nima bo'lsa men faqat yugurib kelib shu Rinat Musayevichdan so'rayman. Hamma narsani nima qiladi, ko'rsatadi. Ринат Муса улы белән якынрак танышыр өчен, аның гаиләсе белән очраштык. Өч буын бер йортка җыелган. Иң беренче сүз, оныкларга. Туган тел Габдулла Тукай. И туган тел, и матур тел, Әткәм, әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, Син туган тел аркылы. Иң элек бу тел белән әнкәм бишектә көйләгән, Аннары төннәр буе әбкәм хикәя сөйләгән. И туган тел һәрвакытта ярдәмең берлән синең кечкенә адым аралашылган шатлыгым, кайгым минем. Кәтешедә булган, иң элек каган булган, Ялкага менәсем, каякамны хадам. Бу гаиләдә балалар татар мохитендә тәрбияләнә. Иззәт хөрмәт кыла торган балаларыбыз ис, Аллага шөкер. Аларның да балалары иззәт хөрмәт кылсыннар шулай ук үз әни-әтиләрен. Әби-бабаларын. Аллага шөкер, дөньябыз бара. Иң беренче бәхет, әти, әни, балалар, гаиләләр янында булса, шул беренче бәхет. Бәхет ул кайчан дөньяларда тыныч, кешеләр сүзләрен таба, эшләре алга бара. Акыл булса, иман булса кешедә, ул бәхет була. Аллаһ Тәгалә кешегә ярдәм бирә, әгәр кеше үзе Эшләсә, үзе бәрәкәтен тапса, шул бәхет. Ун баланы төшенгән идем. Минимум ун бала була әйткән идем. Ул да, хатыным да ун бала әйтте. Ну, пока хәзер өчтә тордык. Асан тегел икән шул бала үстерү. Я очень счастлива, что у меня такая семья, что у нас такие родители, чему очень благодарна. Беренче пример бабалы, бабашалары, әбиләре, икенче пример инде үзебез. Без шул Таҗикстанда өмер итеп, һәммә алар тел телләрен беләбез, алар белән катнашабыз. Бик ягымлы, бик мөлаем кешеләр. Алар безне дә яхшы күрәләр, фәкать безнең традицияләребез бер, динебез бер. Бергә шулай гөрләп яшибез, гөрләп эшлибез. Әйе, татар халкы гөрләп эшли дә, ял да итә белә. Дүшәмбедә татар оешмалары ел саен милли бәйрәмнәребезне дә уздыралар икән. Ә инде милли ризыкларыбызга килгәндә. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, без һәрвакыттагыча, кайларга гына барып чыкмыйк, милләттәшләребез яратып әзерли торган ризыкларга кагылабыз. Менә бүген без Таҗикстанда яратып әзерләнә торган самбуса ризыгын әзерлиячәкбез. Ә, безгә самбусаны әзерләргә Нурия ярдәм итәчәк. Нурия, менә без нәрсәдән башлыйбыз? Инде бер стакан суны салдык. Бер стакан су салдык. Менә тоз куштык. Инде моны болгатабыз да, кушабыз аңар он. Камыр әзер. Бер ярты сәгатькә каплап торабыз. Отдыхать итсен камырыбыз. Шул вакытта без эчемлеген әзерлибез. Менә алабыз ит. Аңар салабыз суган. Юка гына туралган. Менә өстенә. Хәзер без аны бергә изеп әзер. Ничә баш суган монда? Бер биш баш суган кирәк, бер ярты кило фаршка. Менә суган күзгә керергә тиеш. Нишләп бу суган? Менә беләсезме, Таҗикстанда бездә суган сладкий. Бездә баллы суган. Әйе. Аңар тоз салабыз. Борыч салабыз, кара борыч. Әйе, кара борыч салабыз әзрәк. Бәләкәй калак. Да. Так, аңар менә кумин салабыз. Менә шул кумин, зира диләр инде Таҗикстанда, әзрәк изәргә кирәк кул белән аны. Аның исе чыгар өчен. Ул менә изгәч, аның исе чыга, ароматный була ул. Вот, шуны хәзер бергә бутыйбыз ит белән. Әзенә үсемлек май салабыз. И бутыйбыз. Менә безнең фарш әзер булды. Камырны җәябез юка гына итеп. Хәзер аның өстенә сыер мае белән үсемлек майны пополам эретеп сөртәбез. Инде менә болай заворачивать будем. Тартып, тартып менә болай заворачивать. Әйе, бетерәбез менә шулай. В рулет. Бетереп беткәч, без аны кисәбез на порции. Менә болай. Менә эчендә менә мондый слойка була. Менә. Аннан соң менә болай итеп басабыз без аны. Менә болай басабыз. Менә болай рисуночек появляется. Һәрберсен җәеп чыгабыз. Камырларны җәйдек. Хәзер аңар ит салабыз. Итне кул белән салабыз. Инде моны өчпочмак шикелле бөрәбез. Ясап беткәч, табаны майлыйбыз лесна май белән. Аңар тезеп чыгабыз инде. Менә бер-берсенә. Инде өстеннән күкәй белән сөртәбез. Өстенә можно кунжут. Или менә таҗиклар седана диләр инде. Седана три, три зернышка дигән. Не була. Менә шулай уртасына гына куеп чыгабыз для красоты. Инде менә таяр самбусаларны хәзер куябыз пичкә. Ярты сәгатьтә пешеп чыга. Тәмле булып, кызарып, сочный булып. Менә безнең самбусаларыбыз әзер. Ашларыгыз тәмле булсын. Без Дүшәмбенең иң иске районнарының берсендә. Аның исеме Шах Мансур дип атала. Беләсезме, э, бу районда элек э, бик күпләп безнең милләттәшләребез яшәгән. Бүгенге көндә э, алар күп түгел, шулай да Шах Мансур дип аталган мәчеттә бик еш булалар. Хәзер без әлеге мәчет белән танышачакбыз. Үз йортлары белән яшәдеме? Әйе, менә шундый йорт һәм йортында иде. Җома көнне бөтен татарлар шәһәрдән бездә килә идек, әткәйгә. Әткәй зур мулла иде. Валиулла. Ул тоже Казаннан, Иске Кәшердән. Сарман район. 25 елларда мәчетләрне сындырдылар, ну, после революции. И запрещали молиться, и судили. И алар киттеләр монда. И монда яшәделәр. Әткәй мулла булды. Әнкәй заведующий детским садиком була. Әнкәй. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, хәзер без бик кызыклы кеше, милләттәшебез Рәис абыйларының өендә. Рәис абый инде ул бик яратып бал кортлары тота, бал әзерли. Һәм аның тагын бер яраткан шөгыле ул менә дару үләннәре белән шөгыльләнә. Шулай бит, Рәис абый? Рәис абый, менә безнең артта гына менә шушындый үлән, бу шулай ук дару үләне. Мелисса лекарственная. Ага, менә ул нәрсәдән файдалы? Или йөрәккә ул. Или называется это китайский лимонник диләр. Ә. А настоящий китайский лимон, он на Дальнем Востоке растет. Аны помните и помню. Чәйгә корытып, чәйгә салалар. Ай, тәмле исе. Мелисса лекарственный дигән. Йөрәктән инде бу файдалы. Йөрәккә, да. Ә менә тагын нинди дару үләннәре, менә бит инде хәзер нәкъ теге яфраклар чыккан, чәчәк ата торган вакыт. Шулай бит, менә нидә, Дүшәмбедә. Тагын нинди дару үләннәре әзерләп калырга кирәк халыкка? Иван-чай. Иван-чай или кипрей узколистный диләр. Донник лекарственный. Донник ул канлы суюк ясый. Советский вакытта мин эшләгәндә реанимациядә шул донниктан китапта язылган таблетка ясыйлар, канлы суюк ясый. Ә хәзер химический ясыйлар. Донник лекарство, аны умарталар бал да алалар анарда. Ул, а все равно аны тиреп, корытып, и һәр көн чәй эчкәндә әз генә салырга кирәк. Менә нинди чирләрдән бал файдалы? В первую очередь простуды. Простуды. И бавырга, печеньга. Димәк, бал ашарга кирәк. Анда китапта язылган 100 грамм һәр көн ашарга кирәк. Сәяхәтебезне Дүшәмбенең нәкъ үзәгеннән дәвам итәбез. Менә монда иң зур һәйкәлләрнең берсе һәм аны арысланнар бизи. Аларны 90 авыр елларда безнең Татарстаныбыз бүләк иткән. Һәм моның белән безнең милләттәшләребез, монда яшәүче милләттәшләребез бик горур. Менә шулай татар эзен эзләп без Дүшәмбе каласының иң зур мәктәбенә киттек. Сигезенче мәктәптә 2700 бала белем ала. Аның директоры Таджикстан Республикасының мәгариф отличнигы безнең милләттәшебез Наҗия Исхак кызы Гайратова. Мама у меня с Сабинского района в Казани родилась, папа Черемшанский район, это сейчас Первомайский район, под Казанью. Но в пятьдесят восьмом году они приехали в Таджикистан работать. Я родилась уже здесь, в Таджикистане, выросла здесь. Татарча авыр сөйләшәм, ди Наҗия ханым, ә менә сагынган саен татарча җырлый икән. Зәңгәр күзләр, зәңгәр күзләр, олдакчы күзләр икән. Олдакчы күзләргә карап ышанып була микән? У меня ностальгия, конечно. Ностальгия есть. Мы когда ездим, мы леса смотрим, и все родное. Что там говорить, все родное. Ике баласы, биш оныгы бар аның. Еш булмаса да, Татарстанга кайтып йөриләр. Музыка, если заиграет, вот гармошка, бик яратам, инде папа у меня играл на гармошке. И дети сразу кричат: мама, беги, беги, смотри, твоих показывают. И я сразу иду, смотрю. Детям я всегда говорю о том, что я татарка, и они это прекрасно знают. И я думаю, что по наследству это должно передаваться, не должно забываться. Әлеге мәктәптә татарлар күп, тик ни кызганыч, алар ана телләрен югалтканнар. Шулай да үз милләтен яратып, горурланып яшиләр. Бигрәк матур, кызым, балам. Вот такой небогатый словарный татарский запас, к сожалению, стыдно, но вот это так. У нас есть татаро-башкирское общество, мама туда ходит, и мы туда регулярно ходим, посещаем, молодежи очень много. Много свадеб произошло там в этом обществе. Знаем, конечно, соблюдаем все традиции, все праздники. Менә шундый илаһи сәламнәр белән без Таджикстанның чит илләр белән мәдәни элемтәләр һәм дуслык җәмгыятенә юл алдык. Татарлар монда һәрвакыт кадерле кунак. Татары в Таджикистане, башкиры в Таджикистане, я думаю, в свое время и сейчас они большой вклад внесли в деле развития нашего общества, таджикское общество. И вот сколько татаров осталось в Таджикистане, сколько башкиров осталось, они сейчас находятся в почете. Благодаря культурным центрам общин, особенно культурного центра татаро-башкир под названием Дуслык, таджикский народ и народ, другие народы, населяющие республику, знакомятся близко с культурой, с традициями, с великими людьми. Шәхесләребезне танытучы, гыйлемле, затлы милләттәшләребез белән очраштык бу көнне. Менә физика-математика фәннәре кандидаты Фриза Срумова, бик күп хезмәтләр авторы. Ул чит илләр белән элемтәдә, аның эше белән кызыксынып торалар. Эшлим Таҗикстанда, научно-исследовательский институт, Таджикский университетта. Таджикский национальный университетта. И һәммә эшләремне ибәрәм Чехиягә, Чехиягә и Польшага, как бы ярдәм итәм. Англиягә, вот хәзер диплом килде Англиядән. Свободно эшлим, миңа свобода бирәләр. Аның инде ун хезмәте дөнья күргән, ак шигырьләр дә яза. Милләттәшләребезнең яңалыгын менә әлеге Дуслык журналы яктыртып тора икән. Тәзкирә ханым да шигырьләре белән еш басыла. Шуннан гына язырга башладым уже 60 яшьтә. Ну вот один сборник на выпускать иттем, менә хәзер мы готовимся к 70-летию Победы, шунда тоже яздым несколько стихов. Бөек Җиңүнең 70 еллыгына багышлап милләттәшләребез бик күп чаралар әзерли. Без тыл ветераннары белән дә очраштык. 15 яшь ярым гына иде әле яшем, сугыш тотынды 41 нче елны. Бар да зур кызлар, подружкаларым окопка киттеләр добровольно, кем сугышка, кем нәрсә, мин дә киттем. Аннан инде окопларны казып бетергәч, хәзер безне сугышка кумадылар все-таки, кумадылар, уже 16-да туды, миңа прямо окопта паспорт бирделәр. Куйбышев, хәзер Самара, аннан Ульян өлкәсе, кыскасы, кайда кул көче кирәк, шунда озаталар аларны. 1946 елны гына туган җирләренә кайту мөмкинлеге туа. Бөек Ватан сугышы елларында Сәлиха апа ире белән таныша. 1948 елны кавышалар, ике ул үстерәләр. Дүшәнбедә яшәүче милләттәшләребезнең һәрберсенең үз тарихы. Менә Нәфисә ханым Батыршинаның әти-әнисе Ульян өлкәсе Иске Кулаткыдан. Аның теләге бер. Самое главное, война булмасын инде. Хәзер бит шулай, шуны куркасың, ни сөйлиләр, тегендә аталар, монда аталар, шул гына инде булмасын. Бу көнне милләттәшләребез Тукай кичәсенә җыелган иделәр. Ана телендә шигырьләр сөйләп, җырлап утырдылар алар. Әйе, бер очрашу, үзе бер гомер. Үзебезнең балаларның телен татарча өйрәтергә тырышабыз. Үзебезнең татар аш-суларыбызны, татар киемнәребезне, чтобы югатмаска, татарларны җыйнарга бергә. Татарстанны без сагынабыз. Килгәннәренә хаҗ садакасы булсын, хаҗга барган савап булсын. Безне үзләп, безне күреп, безне белер өчен килгән кешеләргә зур сәламәтлек, озын гомер, тагы да берничә мәртәбә күрешергә нәсип итсен. Амин. Ә әлегә без Таджикстанда, тыныч, гүзәл кала Дүшәнбедә яшәүче милләттәшләребезне барлыйбыз. Зөлфия Әхрарова табиб, ул сүзен әти-әнисенең фотосурәтеннән башлады. Әнием Россиядә, Набережный Челныдан, село Шигаевка. Вот, әтием Ленинабадтан, таджик Ленинабадтан. Вот, әнием 30 елдан бергә килгән, бабием белән, һәммә белән. Зөлфия ханым табиблар династиясенең дәвамчысы. Бу аларның шәхси сәламәтләндерү үзәге. У нас здесь как семейно идет медицинский центр. Старшая дочь у нас стоматолог, вторая дочь у нас менеджер, она директор. Ну и младшая дочь, она работает у нас в аптеке. Муж у нас тоже, у меня тоже хирург, преподает также в колледже медицинском. Горурланырлык урын бар. Дөрес, безнең милләттәшләребез кайда да юл яра, кыйбласын таба, мөмкин кадәр күтәрелә, хөрмәт казана, бәхетле итеп яши. Ә Таҗикстан безне халкы гына түгел, үзенең гаҗәеп гүзәл табигате белән сокландыра бирә. Хәзер без Таҗикстанның Варзоб дигән районында. Варзоб таҗик теленнән кайнап торган су. Инде күргәнегезчә, менә тау араларыннан төшкән су ул кайнаган сыман. Бүген коеп яңгыр ява. Бу инде яз көне була торган хәл. Яңгыр яуганда ул су менә шундый болганчык була икән. Ә мондый көннәрдә бик чиста. Гомумән, монда һава да, су да бик чиста. Варзоб районы менә шушындый таулар районы. Монда халык ял итәргә ярата. Кем ял итә, ә кем шул гүзәллекне тасвирлап башкаларга җиткерә. Дания Ибраһим кызы Даутова, рәссам. Укыдым художникка, архитекторга. И хәзер әлдә эшлим, технологический университетта укытам рәсемне. Дания ханым 6 яшеннән рәсем сәнгатенә гашыйк. Архитектор буларак графиканы ярата төшә, портретлар эшли. Бер минут вакытымны да әрәм итмим, ди ул. Чыннан да, безнең белән сөйләшкән арада да каләме тик тормады. Портреты люблю, дизайнерские. Мне очень часто просят эмблемы, всякие значки, логотипы постоянно. Эмблема, ягъни билге тамгаларны ул Дуслык татар-башкорт оешмасы өчен дә әзерләгән. Инде 1991 елны ук барлыкка килгән Дуслык оешмасы белән якынрак танышыйк. Үземнең оешмама йөрегән бөтен халыкларыма, бөтен республиканан катнашып яшәгән татар-башкорт халкыма, минем халкы дип әйтергә шундый хокукым бар. Чөнки бөтен активистлар барыбыз да эшлибез зур программа белән. Ул балаларга багышланган, олыларга, студентларга, яшьләргә багышланган. Познакомились в татарском обществе Дуслык. Вот он пришел, меня увидел, познакомились, повстречались, предложение мне сделал, поженились. Сейчас у нас 3 детей, 3 мальчика. Вот, мой сын участвует постоянно во всех мероприятиях, танцует тоже, поет. Вот свои традиции, своя нация, чтобы не забывали. Вот. Большинство пар повстречались именно вот в нашем обществе, потому что, ну, город большой и повстречать свою пару очень трудно. Безнең вот какое-то сообщество получилось, где можно татарлар белән бергә танышырга. Менә беләсезме, менә яшьләр килеп, почти 40 семья бер-берсен табып, значит, туйлар үткәрдек бергәләп, менә шулай вот, шулай яшәп ятабыз. Әлегә кадәр менә сабан туйларны үткәрә башладык Рима Фатымовна белән бергә. Без монда яшәсәк тә, безнең күңел барыбер Татарстанда. Потому что Татарстан безне бөтен татарларны объединять итә. Вот, мин бөтен татарларга телим бергә булыйк, бердән булыйк. Менә кайда яшәсәк тә, барыбер үзебезнең телне онытмаска кирәк. Кайчандыр менә монда шул 91 елларда бит инде шуга тиклем монда бик күп татар-башкорт халкы яшәне шулай итеп. 70 меңгә тиклем татарлар, 20 меңгә тиклем башкорт халкы, это самое, шулай итеп бит инде. Монда әзрәк шундый хәлләр булып алгачтан, 50 мең моннан татарлар чыктылар, ние үзебезнең туган илләребезгә. Хәзерге вакытта статистика буенча 19 мең татарлар, 2 меңгә якын башкортлар булган халыклар барыбер шулай итеп катнашып, шылтыратышып, шулай итеп бер-беребезне белешеп, очрашып торабыз, әйе. Те мероприятия, которые они проводят, они значимые, к ним большое внимание со стороны общественности. Бәдәнемдә минем 4 төрле кан бар. Если есть в роду людском 4 группы крови, то я имею лишь одну, соединившую в родню народы 4 племен в единую и дружную семью. Являюсь я дочерью татарского народа. И пред Кораном я клянусь, что ни за что не променяю тебя я, Родина, клянусь. Бер-беребезне белеп, катнашып, бер милләт кеше булып яшәсәк, бер-беребезне бүлмәенчә, ул шуннан да олы бәхеттер дип уйлыйм шулай итеп. Халкыбыз исән сау булсын, матур булсын, ризыклы булып, дәүләтле булып яшәсен. Чтоб бердә бөтенебездән бердән булыйк, бергә булыйк, бер-беребезгә терәк булыйк. Без Таҗикстанның баш каласы Дүшәнбедә, иң чәчәкле, җылы, матур кала. Без Таҗикстанның нәкъ үзәгендә, менә нулевой километр. Әлеге корылма инде республика оешканнан бирле тора. Аның башында хәтта элеккеге герб. Ә, бүгенге көндә монда шушы Дүшәнбе каласының кунаклары бик яратып фотосурәткә төшә. Бу сәяхәтебез дә бер гүзәл мизгел булып хәтердә, фотосурәтләрдә, видеоязмаларда кала. Иң мөһиме, ул безнең милләттәшләребезнең тарихи ватаннарына җибәргән сәламе.